Снимай. Начинай. Хәерле көн. Без Идел Урал төбәкләрендә яшәүче милләттәшләребезнең рухи мирасын өйрәнүгә багышланган фәнни хезмәтләр турында матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең матбугат конференциясы онлайн трансляцияләнә. Сорауларны WhatsApp номерына да бирергә мөмкин. 8927 037 91 10. Һәм мин катнашучыларыбызны тәкъдим итәм. Ямалтдинов Илмир Илдар улы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының халык иҗаты бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты. Ахунов Азат Марс улы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының язма һәм музыкаль мирас үзәге әйдәп баручы фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты. Хосейнова Алина Ямил кызы, институтның лексикология һәм диалектология бүлеге өлкән фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты. Һәм Сафиуллина Рузия Фәһим кызы, институтның халык иҗаты бүлеге өлкән фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты. Беренче сорауны Илмир Илдарович сезгә бирик инде. Шушы фәнни хезмәтләргә бер кадәр күзәтү ясап китсәгез иде, кайсы өлкәләргә экспедицияләр ясалды һәм нәрсәгә игътибар ителде? Рәхмәт. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать, хөрмәтле журналистлар. Алдагы матбугат конференциясендә инде берникадәр Татарстан Фәннәр академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының эшчәнлеге, аның инде продукциясе турында аерым алганда Башкортстан төбәгенә багышланган хезмәтләрне тәкъдим итү, алар турында сөйләшү булган иде. Бүген инде без Татарстаннан тыш Идел, Урал регионнарына оештырылган экспедициялар һәм аларның нәтиҗәләре буларак фәнни экспедициялар хәзинәсеннән сериясеннән милли мәдәни мирасыбыз китаплары турында сөйләшербез. Монда инде билгеле алда әйтелгән иде инде институтыбызның бай тарихы бар һәм инде институтның төп эш юнәлешләренең берсе булып, ул инде фәнни экспедициялар оештыру тора. Һәм инде 2000 институт оешканнан алып институтта галимнәре тарафыннан фольклор, диалектологик, археографик һәм башка махсуслашкан экспедициялар оештырыла. Һәм инде 2009 елдан алып безнең институт тарафыннан комплекслы фәнни экспедициялар оештырыла. Монда инде бүгенге көндә 30дан артык фәнни экспедиция оештырылган һәм инде шуларның 20дән артыгы татарлар төпләнеп яшәгән Россия Федерациясе төбәкләрендә, шул исәптән 10ннан артыгы Идел, Урал төбәкләренә оештырыла. Институт галимнәре Татарстаннан тыш Идел, Урал төбәгенең Түбән Новгород, Астрахань, Самара, Оренбург, Чиләбе, Ульяновск, Пенза өлкәләре һәм инде Мари Эл, Башкортстан, Удмуртия республикаларында булалар һәм инде анда милләттәшләребезнең тел үзенчәлекләрен өйрәнәләр, халык авыз иҗатын барлап өйрәнәләр һәм инде төрле бурынгы кулъязма китапларны, басма китапларны өйрәнәләр һәм инде халкыбызның көй музыкасын, шулай ук инде халык сәнгатен һәм инде халык осталарын, аларның эшләрен өйрәнәләр һәм башка шундый ядкәрләрне барлыйлар. Һәм нәтиҗәдә шушы әлеге комплекслы экспедициялар нәтиҗәсе буларак һәм инде институт галимнәре тарафыннан элегрәк җыелган басылып чыккан яисә инде архивта сакланган материаллар анализланып, сезнең алдыгыздагы менә шушы фәнни экспедициялар хәзинәсеннән сериясендәге милли мәдәни мирасыбыз китаплары дөнья күрә. Әлеге серияда инде китапларның актуальлыгын һәм инде фәнни һәм ким җәмәгатьчелекнең шушы китапларны белән кызыксынуын һәм инде әлеге хезмәтләргә булган ихтияҗын исәпкә алып, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты тарафыннан әлеге китапларның 2021 елны яңа басмасы, икенче басмасы әзерләнеп
дөнья күрде, һәм инде әлеге китаплар безнең киң катлау укучыларга тәкъдим ителә. Алар инде фәнни популяр китаплар булып торалар, һәм инде үз эшләренә фәнни популяр һәм фәнни мәкаләләрне, һәм инде башка төрле материалларны, экспедиция вакытында төшерелгән фотосурәтләрне үз эченә алалар. Әлеге серияда инде китапларны әлеге серияда чыккан китаплар ул инде шушы Идел Урал төбәгендә яшәүче милләттәшләребезнең татар халкының аерылгысыз өлеше булуын дәлиллиләр. Менә сезнең алда инде 19 китап, һәм инде алга табан без инде һәр китап турында аерым сөйләшербез. Менә әлеге шушы Идел Урал төбәгенә оештырылган экспедицияларның һәм инде аның нәтиҗәсе булган Түбән Новгород өлкәсенә һәм инде әлеге төбәккә багышланган китапка күчербез. Яхшы. Азат Марсович, Түбән Новгород өлкәсендәге китаплар, өлкәсе хакындагы китаплар хакында сөйләсәгез иде. Сәмесез, Түбән Новгород инде ул бик Түбән Новгород бик кызыклы регион. Анда мишәрләр яши дип әйтәбез без, ләкин андагы яшәүче халык алар үзләрен мишәрләр дип әйтмиләр, без татарлар дип әйтәләр. Ләкин шундый бер этно төркем буларак инде без аларны мишәрләр дип әйтәбез, ләкин китапта буны язмыйбыз. Без гомумән татарлар дип әйтәбез, Түбән Новгород татарлары. Менә бу фәнни экспедициялар хәзинәсеннән дигән сериядә дөнья күргән бу китап Түбән Новгород өлкәсендәге татар авыллары тарихы, халык, аваз иҗаты, гореф-гадәтләре һәм тел үзенчәлекләре турында бай мәгълүмат бирә. Шулай ук бу җыентыкта язма һәм рухи мираска, төбәкнең эпиграфикасына багышланган темалар чагылыш тапты. Анда шулай ук җирле осталарның кул эшләре һәм халык талантларының көй, сүз иҗаты, нота язмалары белән танышырга мөмкин. Бу китап Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать галимнәре тарафыннан төрле елларда үткәрелгән фәнни тикшерүләр нәтиҗәсе, әмма аның нигезендә 2010 елгы комплекслы экспедиция материаллары ята. Институт галимнәренең тикшерүләренең эченә алган әлеге басма киң катлау укучыларга кызыксыну уятыр дип ышанабыз. Менә бу Түбән Новгород татарларына багышланган төрле бик күп дип әйтә алмыйбыз, шактый китаплар бар. Ләкин бу китап турында сөйләгәндә шуңа игътибар итәргә кирәк. Монда төрле юнәлешләр, монда тарих та бар, монда фольклор да бар, монда тел дә бар, монда әдәбият та бар. Монда бик күп кызыклы мисаллар бар. Халык авыз иҗатыннан бәйтләр, мөнәҗәтләр һәм менә бу китапны укыган кеше үзенә бик кызыклы әйберләргә тап булыр дип уйлыйбыз. Мәсәлән, шул ук суфичылык белән бәйле төрле изгеләргә багышланган риваятләр бик кызыклы. Шул Хәбибулла Әл-Мөхәммәдов мәсәлән, Куйсуында яшәгән Садык абзый кебек кешеләргә багышланган төрле кызыклы шундый риваятләр бар бу китапта. Җырлар төрле, әйтик, менә без әлегә мин әйтеп киттем бит, без мишәрләр дип әйтәбез, үзләре мишәрләр дип әйтмиләр. Мәсәлән, язып алынган кайбер җырларда, мәсәлән, Кодалар җырыннан бер мисал китерә алам мин. Менә шундый мисал бар. Шулай дип җырларлар. Казан сөлгеләре матур була, бәйрәм көннәрендә эләргә. Безнең теләгебез шулдыр сезгә, бергә яшәп, бергә үләргә. Безнең теләгебез шулдыр сезгә, бергә яшәп, бергә үләргә. Димәк, монда Казан темасы да бар, Казан сөлгесе дә темасы бар. Ул гомумән без инде нәрсә дип күбрәк менә бу төбәктә яшәүче татарлар инде алар күбрәк Мәскәүгә карый дип сөйлибез бит инде. Ләкин без өйрәнгән экспедиция 2010 елда булган экспедиция вакытында шундый нәтиҗәгә килдек. Бу төбәктә сакланган гореф-гадәтләр, фольклор, төрле ышанулар һәм башка алар
безнең Казан татарларына бик якын. Шул ук суанасы мәсәлән анда йорт иясе һәм башка шундай әйберләр аны ниндидер айрым бер мустақил бөтенләй чит ниндидер бу гырып гадәт дип әйтмәслек без. Шул әйбергә без игътибар иттек һәм ул бу мәсьәләләрдә бу фикерләр менә бу китапта чагылыш тапканнар һәм шуны әйтәсем килә, бу хәзерге вакытта бик аны күп әйтәләр бит инде дисциплина ара белән шөгыльләнергә кирәк, әйтикәндә тел белән генә түгел, тарих белән генә түгел, менә бу барысында бергә туплагач кына ниндидер фикергә, нәтиҗәгә килергә була. Нашул китап, нашул дисциплина ара хезмәтләренең тикшерүләренең бер үрнәге, бер мисалы дип без аны шулай тәкъдим итәбез. Шуңа күрә инде менә бу китапны укып чыккан кеше үзен өчен күп кенә мәгълүмат алыр дип ышанабыз. Рәхмәт. Рузия Фәһимовна, сез менә Удмуртия татарларын өйрәнгәнсез, шул хакта сөйләп китсәгез иде, нинди кызыклы мәгълүматлар ачыкланды? Рәхмәт, исәнмесез. Удмуртия татарларын өйрәндем дигәндә дә ул хәтле экспедициядә бу Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының Удмуртия татарлары яшәгән районнарына һәм авылларына комплекслы экспедиция 2012 елда булды. Анда кызганычка мин үзем катнаша алмадым, ләкин бүлегебез дә инде һәм институттан менә Илмир Илдарович үзе булып кайткан иде анда. Мин шушы китапны редакцияләүдә азмы күпме катнаштым. Һәм теманы шуңа күрә бик тирәнтен өйрәнергә туры килде. Удмуртия республикасында хәзерге вакытта кайбер мәгълүматларга караганда 100 меңнән артык, кайбер мәгълүматларга караганда 100 меңнән бераз гына кимрәк татар халкы яши. Асын инде җан исәп ачыклар октябрь аенда. Аларның үзенчәлеге шунда ки, Удмуртиядә татарлар башка төбәкләрдәге компакт яшәгән татарлар кебек авылларда тупланып яшәми. Алар шәһәрдә яши күбрәк. Нигездә инде 86% Ижау, Сарапул, Глазов, Камбарка, шәһәр һәм район үзәкләрендә яши. Авылларга фәкать 14% кала. Ул 3 район дип исәпләнелә инде. Татар авыллары булган 3 район: Глазов, Болезино, Болезино һәм менә шул 3 район. Татар яшәгән авыллар Чыпса һәм Нократ буйларында урнашкан. Татар авылларына килгәндә безнең институт хезмәткәрләре анда комплекслы экспедициядә булды дидек. Бу соңгы экспедиция материаллары буенча менә шушы саллы китап эшләнелгән иде. Һәм Азат Марсович бик дөрес әйткәнчә, бу да шул дисциплина ара хезмәтләргә карый, институт тарафыннан эшләнгән хезмәтләргә. Чөнки анда менә авылларга чыгып китәләр институт хезмәткәрләре. Ул үзе диалектология бүлегендә эшли әйтик. Ул язып ала Удмуртия татарларының үзенчәлекле сөйләмен үрнәкләрен генә түгел, ул халык иҗатын, фольклорны язып ала, аның йолаларын язып ала, нәрсә ашаганнар, нинди бәйрәмнәр бәйрәм иткәннәр язып ала, аларның архитектура үзенчәлекләрен дә язып алырга мөмкин, чөнки анда барыбер безнең мәчетләребез бар, безнең халык агач эше белән таныш, тукучылык, тагын ниндидер агач уплотничество һәм агачтан резьба по дереву бар бит әле. Менә шундый сәнгать төрләре белән әйбәт таныш.
Tağın indi междисциплинар bulun Гуммен һәрбер белгеч, институтның һәрбер галиме, һәрбер белгече төрле яклап җырларын да язып алган, риваятләрендә, авыл тарихында һәм әгәр кул язмалар очраса шул экспедиция вакытында, халыкта алар әлегә кадәр борынгы кул язмаларда саклана икән ул төбәкләрдә, аны да үрнәкләрен алып кайтканнар һәм алар хәзерге вакытта Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының язма һәм музыкаль мирас үзәгендә саклана кадерләп. Алар фәнни өйрәнелә һаман да. Алар турында фәнни хезмәтләр языла. Татарлар турында әйткәндә инде менә авылларда, татар авылларында дигән идек. Алар бик күп түгел дә, ләкин шулай да алар үз мәдәниятен, үз гырыф-гадәтләрен, йолаларын бик кадерләп саклый. Бер караганда алар, Илмир Илдарович әйткәнне дә мин ишетеп тордым. Татарлар үзебезнең берәр әкиятне сөйләгәндә үзләренең бисермән теленә күчеп киткәннәрендә сизмичә кала кай вакыт дип яки киресенчә бисермәннәр, алар удмурт милләтенең бер этник төркеме була инде. Алар киресенчә татар теленә күчә икән, алар менә шулай безнең татарлар һәм андагы бисермәннәр кыз бирешеп, килен алышып, менә шулай бисермәннәр белән әйбәт кенә күрше булып яши икән. Монда әлеге китапта безнең татар халкының танылган археографы Марсель Әхмәтҗановның саллыгына мәкаләсе бар. Ул да шушы Удмуртия төбәген бик тәфсилләп өйрәнгән булган инде, анда табылган кул язмаларны, эпиграфик мирасыбызны һәм ул шундый нәтиҗәгә килгән. Нишләп бу берләшү бисермәннәр удмуртларның бер этник төркеме дидек ишендә. Чөнки тарихчылар шундыйрак фикергә килгән. Бисермәннәр ул элек Булгар һәм Булгарга кадәр чырларда да алар төрки телле халык булган икән. Ягъни Булгарда яшәгән, Булгарга инде соңыннан 14нче гасырларда яулар килә башлагач, аңа кадәр дә инде монгол яулары килә башлагач диелә бу хакта китапта. Алар туру урыннарын үзгәртә башлыйлар, күчә башлыйлар көньяктан төньяккарак яки көнчыгышка, көнбатышкарак таба һәм үзләренең инануларын, ул вакытта мәҗүслек була әле бисермән халкында, төркемендә дип әйтик, саклап калалар. Соңыннан аларга шул кешеләп чукындыру галәмәтләре башлангач та алар ничектер бирешми, татарлар кебек үк үз диннәрен, ышануларын ябышып дигәндәй саклап калырга тырыша. Бәлки менә шул менталитетлардагы уртаклык аларның тормыш көнкүрештә дә берләшеп яшәүенә сәбәпче булгандыр дигән гипотезалар бар. Тагын бу китапта кызыклы әйберләрдән андагы Удмуртиядә табылдыкларны атап үтәргә кирәк, һич шиксез. Марсель Әхмәтҗанов андагы татар шәҗәрәләрен бик тәфсилләп өйрәнгән кеше буларак, ул андагы татар фамилияләренең тарихлары белән таныштыра инде шушы китапта. Тагын авыл тарихлары белән, татар авыл тарихлары белән бигрәк тә Габдулла Ушмави дигән татар имамы, ул Әгерҗе якларыннан күченеп киткән булган, шунда төпләнеп калган һәм безнең татар авыллары тарихын өйрәнгән. Бигрәк тә татар Парҗисе дигән авыл баранда, менә шуның тарихын өйрәнгән, тәфсилләп язган.
Апачевлар, Абашевлар, алар бисермен булса да, алар үз диннәрен алмаштырмаган. Алар ислам диненә дә күчмәгән, христианлыкка да күчмәгән, ләкин менә татарларга хас Касимовлар, Абашевлар, Апачевлар фамилиясын алар үзләштергәннәр, хәтта бисерменнәрдә. Тагын кызыклы табылдыклардан Бакырган китабы айрым атап үтелә бу китапта. Һәм тагын шундый Шейх Баба мөнәҗәбәтләре. Булар шун борынгы мирасыбыз, булар татар телендә язылган. Бернинди дә диалект үзенчәлекләре бар, ул удмурт татарларының сөйләмен, ләкин менә бу табылган кулъязмаларны археографлар әйтә, алар татар телендә язылган дип. Хәзерге заман табылдыкларына килгәндә, ул инде язып алынган мирас, кешеләр сөйләгәннәр йолалар турында. Аларда да шул сабан туе бар, шул аулак иләр үткәргәннәр алар, яңгыр боткасы, бала багу, бала үстерү белән бәйле бөтен менә безнең татар халкына хас булган йолалар, килен төшерү белән, никах белән бәйле йолалар, аннары безнең ризыкларыбызда аларның исемнәре төрле булырга мөмкин, ләкин нигездә шул ук татар милли кухнясы инде ул. Һәм шул ук фольклор дигәннән андагы як татарларның үзенчәлеге бар икән. Фольклор бөтен җирдә дә бер төрлегенә табылмый, һәм бөтен жанрлары һәр җирдә дә бер төслегенә булмый икән. Удмуртия татарлары бик күп җырлар беләләр. Хәзерге вакытта да 1200-дән артык кыска җыр гына язып алынган алардан, шулай ук сюжетлы җырлар. Ләкин менә әкиятләр белән нишәптер ни, әкиятләр язылган кимрәк санда. Шулай ук мөнәҗәтләр, бәйтләр язып алынган. Бу безнең танылган диалектологларыбыз инде Флора Баязитова, Дөрья Рамазанова, алар менә андагы сөйләшнең үзенчәлекләрен транскрипцияләр белән биргәннәр. Ул бик кызык, аны укырга да, җырларыбыз да ноталар белән бирелгән. Шундый кызыклы гына китап, һәм ул популяр тел белән язылган, ул коры фәнни тел белән түгел. Аны укырга рәхәт. Инде бер-ике сүз өстәп китим әле. Менә әйткәнемчә инде безнең җитәкчелектә оештырылган әлеге Идел, Урал регионнарына, төбәкләренә булган экспедицияларның берсе шулай ук берсендә катнашырга, берсендә экспедиция составында берничә төркем галимнәр белән Удмуртия төбәгендә булып уздык. Рузия Фагимовна әйтеп китте инде. Монда бер-ике сүз өстәсем килгән иде. Менә Рузия Фагимовна әйтте, ул бу китапта экспедиция материаллары гына дип. Әмма ләкин әлеге китапта шулай ук 2012 елга экспедиция материаллары гына түгел, анда инде безнең институтның өлкән алдагы буын галимнәре тарафыннан оештырылган экспедициялар вакытында табылган материалларда урын алган. Менә әлеге төбәк турында әйтелде инде җырлар белән бик дан тоталар дип әйтәм. Һәм инде җырлар дигәндә бер әйбер искә төште. Менә шушы элеккеге материаллар кергән дигә бәйле рәвештә шуны әйтәсем килә, өлкән буын галимебез катнашкан булган әлеге төбәккә 1956 елны экспедиция оештырыла. Һәм инде анда Хуҗа Әхмәт Мәхмүтов, филология фәннәре докторы Хуҗа Әхмәт Мәхмүтов катнаша. Һәм инде ул инде яшь кызлардан бик күп җырлар язып ала. Аның инде шушы китапта көндәлегендә карап таныша аласыз. Әлеге җыр текстлары да бар. Һәм инде менә инде 56 елдан алып, без инде 2012 елны булдык. Безгә инде алар изеннән йөреп, шул ук апаларны табып, алар белән фотога төшерергә дә насип булды. Менә шундыйрак хәлләр дә бар, шундыйрак кызыклы әйберләр дә бар әлеге китапларда да. Рәхмәт. Алина Ямиловна, сезгә сүз бирик. Оренбург татарлары хакында һәм аларның шулай ук үзенчәлекләре хакында сөйләсәгез иде, хезмәтләр хакында. Хәерле көн. Чыннан да
Безнең татар милләте ул борынгы бай тарихлы, үз профессиональ әдәбияты, сәнгате булган бердәм милләт. Һәм инде аның шушы фән, мәдәният, мәгариф үсешендәге үсеш процессында аның төрле җирдә яшәгән төрле этнографик төркеменә караган татарларның өлеше зур. Әлеге китапта шушы милли мәдәни мирас сериясендәге чираттагы хезмәт һәм анда әлеге төбәктә яшәгән, тормыш күргән безнең милләттәшләребезнең мәдәнияте күп кырлы төрле яктан анализлап языла. Һәм инде Оренбург өлкәсе ул элек-электән мәчет мәдрәсәләре белән, алдынгы карашлы, гыйлемле кешеләре белән дан тоткан. Һәм сан ягыннан татар халкы монда руслардан соң икенче урында тора. Һәм инде өлкәнең төрле җирләрендә таралып урнашканнар. Мондагы татар халкы борынгы элекке дәверләргә тарихы барып тоташа. Һәм инде Россия дәүләтенең Азия белән арасында кәрван юллары, сәүдә эшләрен җайлаштыруда безнең халыкның роле бик зур була. 18-19 гасырда Оренбург өлкәсе ул үзенә күрә шундый милли мәдәни үзәккә әверелә. Монда инде данлыклы Хөсәйния мәдрәсәсе эшли, анардан тыш Вакыт, Шура кебек татарча гәзит журналлар чыга. Оренбург өлкәсендәге татар сөйләшләре институт сөйләшләре генә түгел, гомумән халык тормышы институт галимнәренең кызыксынуын күптән уята. Ул да булса, мәсәлән, 60-нчы елларда Ярми Гатин тарафыннан фольклор экспедициясе оештырылып, бай фольклор халык аваз иҗаты материаллары безнең архивның байыта дисәк була инде. Диалектологлар тарафыннан әлеге төбәккә күп санлы экспедицияләр оештырыла. Аерып әйткәндә, монда Зидә Рашидовна Садыкованың хезмәтен әйтергә кирәк. Ул монографик планда бу төбәкнең тел үзенчәлекләрен комплекслы рәвештә өйрәнә, ягъни аны грамматик яктан, фонетик яктан, лексик яктан күп кырлы итеп тикшерә. Татар халык сөйләшләр атласын төзү вакытында мәшһүр диалектологларыбыз Дирия Рамазановна һәм Флёр Баязитова да бу төбәкләргә экспедицияләргә чыгып, бай материал туплыйлар. Соңрак инде шулай ук Дирия Рамазанова Дирия Байрамовна җитәкчелегендә мин үзем дә әлеге өлкәләргә махсус экспедиция оештырып, тикшеренү эшен үткәреп, диссертация яклыйм һәм инде менә быел шулай ук Оренбург татарлары сөйләше тел үзенчәлекләренә багышланган китап дөнья күрде, фәнни популяр. Шунардан тыш 2015 елда инде традицияны дәвам итеп дисәк була, безнең институт галимнәренең бер төркеме әлеге өлкәнең Саракташ, Шарлык, Александр районнарына, татар авылларына комплекслы экспедиция оештырылды. Һәм инде бу экспедиция составында әлбәттә фольклорчылар, телче диалектологлар, археография, сәнгать, музыка белгечләре катнашты. Һәм инде әлеге төбәктә яшәүче татарларның тормышын, яшәешен төрле яктан тасвирладылар. Мәсәлән, экспедиция җитәкчесе Ямалетдинов Эльмир Илдарович бу төбәктә яшәгән районнардагы татар авылларыннан яшәүчеләрнең күп санлы әйтик йола, балалар фольклоры, мифологик хикәятләр, шулай ук бәйтләр, мөнәҗәтләр җыеп туплады. Һәм инде аның берникадәр өлеше бу хезмәттә урын ала. Анардан тыш безнең филология фәннәре докторы Флёр Баязитова һәм аспирант Мельникова Оренбург өлкәдәге тел үзенчәлекләрне барлап чагылдыра һәм анализлый. Баязитованың мәкаләсендә сөйләш үрнәкләренә нигезләнеп, ул андагы этнолингвистик үзенчәлекләрне, ягъни гореф-гадәтләргә бәйләп ачыклый.
музыка белгече Эльмира Галимова Оренбургтагы милли музыка үзенчәлекләрен анализлап яза. Аның мәкаләсендә бик бай иллюстратив материаллар бар, ягъни әйтеп киткәнчә транскрипциядә җырлар һәм ноталар. Археографик һәм эпитафик өлкәсендә Айгөл Әхмәтова эшли. Ул бик күп санлы кул язмалар, башка материаллар җыеп архивка тапшыра. Шуннардан тыш инде аның мәкаләсендә әлеге төбәктәге кайбер таш язмалар, кул язмалар, шулай ук шәҗәрәләрне тикшереп анализлый. Сәнгать өлкәсенә килгәндә, сәнгать белгече Людмила Шкляева әлеге төбәктә сирәк булса да сакланып калган элекеге милли бизәкләр, милли орнаментлар турында яза. Шуңнардан тыш әлеге төбәктә кул эш осталарының хезмәтләрен яктырта. Билгеле булганча инде Оренбургта, мәсәлән, шәл бәйләү шөгыле диек киң таралган, дан тоткан. Шуңа күрә аның бай катлам лексикасы да һәм фотосурәтләрдә аның нәтиҗәләре, хезмәтләре дә яктыртыла. Ягъни әлеге хезмәттә иллюстратив материалдан тыш һәм инде борынгы дәвердән үк элекке галимнәр тарафыннан җыелган материалларга нигезләнеп, соңгы елларда махсус оештырылган экспедицияләр нәтиҗәләрен берләштереп, анализлап язылган материаллар урын алган. Һәм инде бу киң катлам укучыларга юнәлтелгән, кем Оренбург татарлары тарихы, тел үзенчәлекләре, фольклор белән кызыксына, үзенең сорауларына җавап табырга мөмкин бу хезмәттән. Таминде. Рәхмәт. Сорауларга күчик. Кемнәрнең? Әй. Татар-информ, Рифат Каюмов. Мен Башкортстан темасы белән бик кызыксынам. Берегез җавап бирәсе бурый. Менә Башкортстанда мишәрләрне аерым халык диләр. Аның белән сез килешәсезме? Һәм тагын бер күптән түгел татарлар иштан, көнбатыш татарлар күбрәк яшәп бит Башкортстанда, әйме? Анда мишәрләрнең тарихи мәдәни үзәкләре ачыла дигән хәбәр таралды. Менә аңа да сез ничек карыйсыз? Шул ике сорауга җавап бирсәгез. Рәхмәт сораугызга. Беренчедән, мишәр аерым милләт мәсьәләсе, әйме? Тел яссылыгында караганда, әлбәттә, әйтеп киткәнемчә, татар сөйләшләре, татар диалектлары, алар үзенчәлекле. Һәрбер сөйләшнең үзенчәлеге бар. Менә шушы Идел-Урал татар территориясендә таралган татарларның шул исәптән инде Башкортстандагы татарларның да. Ләкин шуны ассызыклап әйтергә кирәк, ул үзенчәлекләрдән тыш һәрбер сөйләшкә, һәрбер диалектка хас төш элементлар бар. Һәм инде нәкъ шулар безнең бөтен сөйләшләрне, бөтен диалектларны бер системага, бер татар дия система, татар гомум халык теленә берләштерә. Әлбәттә, безнең күп санлы милләттәшләребез төрле төбәкләрдә яшәп, ниндидер шылганышта булган телләрнең йогынтысы, халыкларның йогынтысы, ниндидер сәяси, иҗтимагый сәбәпләр йогынтысында алар үзгәрә. Ләкин тел яссылыгында караганда да борынгы элементлар, мәсәлән, шул ук Башкортстан, шул ук Пенза, шул ук Нижгар татарларының телендә саклана. Ул да булса, мәсәлән, авазларга килсәк, авазының ачык әйтелеше, алыштырып әйтелүе, ягъни фигыль формаларының кушымчалары һәм шунардан чыгып, нинди дә булса этнографик төркем һәм бу аерым очракта мишәрләр, алар татар теленең бер өлеше дип әйтү дөрес. Ильяс Атмарсович, сездә. Мин бер-ике сүз өстәп китим әле. Менә минем инде шушы экспедицияларда булып, ул экспедицияларда халык белән аралашып, менә шуны әйтәсем килә. Монда инде менә без инде Оренбургның анда көнбатыш диалекты вәкилләре яшәгән районнарында да булдык. Шулай ук Ульяновский өлкәсендә, Пенза өлкәсендә әлеге милләттәшләребез белән аралаштык. Һәм инде мишәр дип әйтү, беренчедән
Сез берген сорауга шуны әйтәсе килә, кем аларны аерым мишәр халкы буларак чыгара? Һәм инде аның нигезе нәрсәдә? Нигезе бармы аның? Ә менә халык үзе, алар үзләрен мишәр дип бер кашан да атамый. Менә Азат Марсович әйтә башлаган иде аның турында. Алар үзләрен татар дип кына атый. Аларны мишәр дип атау, аларны әле бүгенге көнгә кадәр ничектер теге кимсетү кебек тә кабул ителгән. Мишәр дип атау ул инде галимнәр тарафыннан көнбатыш диалекты вәкилләренең теге аерым сөйләш үзенчәлекләрен һәм башка мәсьәләләрне аерып күрсәтүдә кулланылган кулланышка гына кергән әйбер ул. Ә халык үзен, менә шушы көнбатыш диалектында сөйләшүче милләттәшләребез, алар инде үзләрен татар буларак кына күрә һәм белә. Менә шуны әйтәсем килә. Мен істеп қойым, әлбәтте Башқұртстанда шундай саясат бара, білеміз, барымыз да, матбуғаттан да білеміз. Эльмир Илдарович айтты, ниндер теге менә бу татар мишәр авыллары бар инде. Без алны әйтәбез мишәр. Кемдер әйтә инде? Үзләре мишәр дип әйтмиләр. Шул хистәрле һәм башка авыллары бар бит инде. Алар татар мәдәниятенең бер мөһим үзәге шул хистәрле баш авыллар, мәдрәсәләр булган һәм башка. Тел ягыннан карасак та анда теге бик теге мишәр теле сизмибез без. Алар телләре Казан татар телләренә якынрак. Аларның килеп чыгышлары безнең яклардан, чиста якларыннан төрле версиялар, теориялар бар айты. Касым ягыннан килеп урнашучылар да бар анда ул якларга. Ниндер теге айрым мустақил этник группа халык дип әйтмәс иде мен аны. Аны менә шул Түбән Новгородтанда без сөйләйбез, шул ниләр кабатлана, шул сәясәт кабатлана. Менә без 2010 елда булганда анда бик ул нык таралган иде ул тенденция, андагы шул bilmem kim tarafından kelgendir ol bir indi gül tegi biz atarlar түгел biz mişer aytik bütün нәрсә mişer bütün bayramlar mişer gazetlari hem başka şunday нәрсәйdi. Lakin халык аны кабул итмәде. Халык кабул итмәде һәм хәзерге вакытта алар без татарлар дип сөйләр инде. Шул Башкортстанда да хәзер шул әйбер башланды. Сез татарлар түгел, сез мишәрләр, шул әйбер кабатлана. Ләкин без татарлар дип әйтәбез, алар үзләрен без татарлар дип саныйлар, шуңа күрә монда бернинди мәсьәлә юк дип уйлыйм. Рәхмәт. Сораулар бармы? Әйе. Һәрбер төбәктә әйтегезсенә ошаш яклары бар, теге йолалар буенча да, теге әкиятләр буенча да, әмма айырмалы яклары бармы? Һәм нәрсәдә чагыла ул, менә кайсы, менә Казан татарлары белән, менә башка менә шул җирлекләрдә сез менә булып кайткан экспедицияларда һәрберегез әйтергәдер, һәр төбәк турында әйтергәдер. Әйе, Нияз Марсович, әйдәгез, әйт. Шуннан да менә дөрес әйтәсез, монда инде әлеге китапларны алып карасак, барысында монда инде ул инде шул тел үзенчәлекләрен өйрәнү буенча тикшерүләр булсынмы, халык авыз иҗатын өйрәнү буенча тикшерүләр булсынмы, яисә инде борынгы китаплар турында булсынмы, яисә кабер ташы язмалары турында булсынмы, алар инде әлеге тикшерүләр, алар инде шушы безнең уртак мирас икәнен күрсәтә. Татар халкының уртак мирасы икәнен күрсәтә. Әлбәттә инде менә монда Алина Ямиловна да әйтеп китте, төрле халыклар белән бергә яшәгәч, ниндидер йогынтысы да бардыр, уңай йогынтысы да бардыр, тискәре йогынтысы да бардыр. Әмма ләкин инде монда шуны әйтәсе килә, безнең милләттәшләребез кайда гына яшәмәсеннәр, ул аларның тарихи ватаны. Менә мәсәлән Чиләбе өлкәсен генә алып карыйк. Менә Чиләбенеке булдаймы? Чиләбе өлкәсен генә алып карыйк. Анда да алар инде бурын-бурыннан яшиләр. Аларның ул инде тарихи ватаны һәм инде материаллар да шуны күрсәтә. Менә кайбер халык иҗаты үрнәкләренең кайбер жанрлары инде бүгенге көндә сирәк очрый. Әмма ләкин менә Чиләбене алып карыйсыз икән, монда инде дастаннар турында кызыклы мәгълүматлар укый аласыз. Һәм инде шунсы да кызык, монда менә бер урыс авыллары, урыс районы эчендә бер татар районы бар. Әмин дигән авыл, Уй районында, Уйский район. Менә алар бүгенге көнгә кадәр үзләренең
үзләренең татарлыгын бүгенге кадәр саклаганнар һәм инде алар инде әле менә кызыклы гына монда мәгълүматлар бар. Аларның үзләренең тарихларын каядыр анда Казан ханлыгын яклагандагы Шура батырга бәйлиләр. Шура батырның без инде дастан герой икәнен дә беләбез. Һәм инде менә аларның авылына нигез салыну шушы Шура батыр нәселенең дә һәм инде башка яклардан килгән нәселләрнең дә бергәләп шушы авылга нигез салуын күрә алабыз. Әмма ләкин менә материаллар белән чагыштырып караганда инде алар барысы да уртак. Ну, кайбер якның инде үзенең теге үзенчәлекләре дә бар. Менә мәсәлән, шул ук Чиләбе өлкәсен алып карыйбыз икән. Чиләбе өлкәсенең Низепетровск районында Арыслан дигән авыл бар. Ул инде авыл бик борынгы авыл, һәм инде шулай йолаларын, урыф-гадәтләрен, авыз иҗатын телдән телгә буынга күчеп килә. Анда инде менә шулай сирәк очрый торган кыз елату, шиңләүләр очрады бит инде. Менә әлеге китаптан таныша аласыз. Һәм инде аларда бик кызыклы бер уен язып алынды. Ул уен турында инде минем ишеткәнем юк, әмма ләкин ул теге спорт уеннарын алып караганда, ул спорт уеннарыннан аерыла. Ул инде бут көрәштерү уены. Менә без бит инде кул көрәштерү уенын беләбез, әйме? Менә монда бурын-бурыннан татар хатын кызлары шушы бут көрәштерү уенын уйнаганнар. Ничек уйнаганнар? Менә аны инде китапны укып таныша аласыз. Менә шундыйрак бер мисал. Әйе. Сездә бар мендиләр үзенчә нәрсәгә игътибар иттегез? Әйе, без менә Түбән Новгород татарлардан да сүз алып барабыз икән. Ләкин монда ниндер аларга барысына да хас ниндер бер гырыф-гадәт турында сүз бармый. Чөнки Түбән Новгород татарлары турында сөйләгәндә дә аларның килеп чыгышы итнегезе турында төрле версиялар бар. Үзебезнең татарлар турында бездә дә бар бит. Алтын Урда версиясы, әйтик, Болгар версиясы һәм менә шул Түбән Новгород татарларында да 4 версия билгеле. Буртас теориясе бар, Мишер теориясе бар, Алтын Урда теориясе бар һәм катнаш чыгыш теориялары бар. Шуңа күрә инде менә бу авылларына карап төрле гырыф-гадәтләр бар инде. Мәсәлән, мисал өчен алсак, Сафаҗай авылын, Красная Горка авылын, анда мәсәлән Касыйм учы бар, Хаҗи Тархан учы бар. Һәм шул бер авылда төрле гадәтләр. Касыйм Хаҗи Тархан учыда яшәүче халык тегеләрне әйткән, тегеләр ямьлерәк, аграк һәм башка шундый сүзләр йөри. Менә бу авылның килеп чыгышында карасак, без аны Сафаҗай дәфтәрләрендә теркәлеп калган мәгълүматлар буенча ул 1452 елда шул авылга нигез салына. Хаҗи Тархан тарафыннан килгән кешеләр, бабалар тарафыннан нигез салына. Димәк, монда төрле халыклар яши, монда бу катнаш ниндер бер зур шундый группа үз иченә алган һәм Алтын Урдадан килгән, Касыймнан килгән, Чуваштан килгән, Фин-Угордан килгән. Шуның белән бәйле төрле бу ышанулар күбрәк таралган. Диниге Казан татарларына без дини халык дип әйтәбез Түбәндә. Әйе, дини халык, мәчетләр дә күп. Ләкин анда менә шундый ышанулар, изгеләр таулары, изгеләр каберләре, шундый ышанулар, халык медицинасына ышану һәм башка шундый әйберләр бик нык таралган. Һәм шуны да әйтергә кирәк, төрле мәҗүсилектән сакланып калган төрле гырыф-гадәтләр дә бар анда. Анда бәлки чувашларда булган, таралган гырыф-гадәтләр, йолалар да бар. Анда мәсәлән, кайбер авылларда әйтик, мусульманча каберләрдә курганнар бар, сакланып калганнар. Бу инде шул мәҗүси чувашларга хас булган күмү юласы турында сүз бара инде. Һәм башка шундай әйберләр. Димәк, монда күбрәк инде менә шул борынгы катламның чагылышы, мәҗүслекнең чагылыш тапкан гырыф-гадәтләр, ышанулар бик нык таралган. Казан татарларына караганда, чыгышта Казан татарлары белән чыгыштырган менә шул әйбер бар. Шуңа игътибар итәргә була. Бу китапта да без игътибар иттек, ул мәгълүмат китапта да бар.
Әйдә, сез дә сөйләгез. Шул борынгылыкны саклау мәсьәләсендә дә әйтеп китәм. Мәсәлән, Идел Урал төбәгендә татар теленең төрле диалектның, урта диалект һәм көнбатыш диалектның сөйләшләре таралган. Һәм инде әлбәттә ул төрле тарихи сәбәпләр, сәяси сәбәпләргә бәйле, мәсәлән, борынгы җирлектә административ бүленеш нәтиҗәсендә яисә башка сәяси күчешләр нәтиҗәсендә алар хәзер төрле өлкә, төрле республика территориясендә була. Һәм инде кайбер очракта изоляцияләнгән хәлдә, ягъни икенче тел, халык чолганышында яшәгәнлектән дип тә әйтсәк була, шул берникадәр сәбәп булып тора. Аларның, мәсәлән, борынгы элементлары ныграк саклана. Мәсәлән, шул Нижгар татарларының сиргач цылаштыручы көнбатыш сөйләшен алсак, анда, мәсәлән, борынгы у авазларын олаштырып әйтү, мәсәлән, оран, орамга барам дип. Ул, мәсәлән, башка көнбатыш сөйләшләрдә азрак сакланган. Әзрәк ул инде хәзер хәтта чагылыш та тапмый кайберләрендә. Һәм инде төрле территориядә яшәп, мәсәлән, әйтеп киткәнемчә, Оренбургта шәл бәйләү өстенлек итә. Анда, димәк, шушы лексика күбрәк. Ул лексиканың бер үк күренешнең, бер үк, мәсәлән, бизәкләрнең атамалары күп, бер генә атама түгел. Һәм инде номинацияләү, ягъни атама бирү аспектында да шулай ук кызыклы, ягъни шушы төбәктә территорияга, географик урынга бәйле диек микән. Мәсәлән, шарлык сөйләшендә бакашар дигән сүз. Ул кара чилән, ягъни цапленың атамасы. Ягъни аны туклану аспектында атама бирәләр. Бу да ул төбәкнең үзенчәлеген чагылдыра. Ул башка сөйләшләрдә юк, ләкин ул аны нидер айрым сөйләш итми, ул татар теленең бер өлеше дип күрсәтә. Бай һәм күп кырлы икәнен билгели. Рәхмәт. Рәхмәт. Рузия Фахимовна, сездә өстисе бармы? Айырмалар турында сөйләгәндә, зур айырмаларга бу китаптан күренгәнчә андый зур айырмаларга тап булмыйсың. Ләкин шулай да һәр авылның үзенең сөйләше булган кебек, һәр авылның якын гына утырган авылларның да сөйләшләре бер-берсеннән аерылып торган кебек, монда Удмуртия татарларында диалектта әзрәк кенә үзенчәлекләр бар. Ләкин бу бөтен Удмуртия территориясендә дип әйтеп булмас иде, чөнки шәһәрләрдә менә Ижау, Сарапул, анда Татарстан авылларыннан, районнарыннан, Әгерҗе, Минзәлә, Кукмара, Актаныш кебек авыл районнардан күчеп утырган татарлар шәһәрләрдә Совет заманында инде зур төзелешләр белән бәйле рәвештә алар шулай күчеп киткәннәр. Ә монда төп халык кагына хас булган менә шул татар авылларындагы үзенчәлекләр. Сөйләшләре аларның авызлар системасында үзгәлекләр бар. Интонациясын мин әлбәттә тапшыра алмам, ләкин китаптан бер-ике мисал китерә алам. Мәсәлән, әйтмә бару. Әйтмә бару, әйтмәгә бару, уллары кызның ата-аналары белән сөйләшмичә, алар рөхсәтеннән башка гына кыз алып кайтса, егетнең ата-аналары кыз өенә сөйләшергә, килешергә баралар. Әйтмә баралар, кызны йогыртып алсалар, кызыгызны без керттек дип. Аларга сөлге биреп җибәрәләр, әйтмә барган кешегә кем булса да. Без гомердә йогырып китү булды. Менә биягамның кызы бу, чапмаган кыз йогыртып алмак лиләр. Бу Биктәш авылыннан бер үрнәк язып алынган. Андый үзенчәлекле сүзләр, мәсәлән, бабайны алар бабач диләр, киленне килин диләр. Авызлар системасында үзгәлекләр бар. Һәм фольклорга килгәндә, ул ниндидер җирле үзенчәлекләргә бәйле мифик ышанулар, әйтик менә шул бисермәннәрдән, арылардан, удмуртлардан, аларның
ышануларынан үзләренә дә нәрсәнедер алганнар, җеннәр белән бәйле, анда аларның шул халыкларның мәҗүсилектән калган ырымнары белән бәйле нәрсәләр булырга мөмкин. Тагын декоратив гамәли сәнгатьтә һәм милли архитектурада анда агач эшкәртү электән популяр булгач инде, менә шул агачка төшергән бизәкләре, аларның әйтик тәрәзә йөзлекләре, ниндидер шул халыкларга хас удмуртларныкына охшаган булырга мөмкин, бисермәнлекләргә. Тагын ниндидер сүрәтләр, җанлы сүрәтләр булырга мөмкин менә шул бизәкләрдә инде. Һәм тукуда, келәмнәр тукуда, шулай ук үзенчәлек. Мин аны аерма дип аламын. Монда үзенчәлек дип кенә әйтергә кирәк түгелдер, чөнки бит инде Удмуртия төбәген айырып алып караганда да, гомумән менә бу регионнар буенча караганда да, менә декоратив сәнгать буенча әйттеләр, тәрәзә йөзлекләре, анда капкаларны бизәү һәм башкалар, алар инде осталарга да бәйле. Чөнки татар остасы эшли икән, ул инде әлбәттә ул халкыбызның орнаментын, халкыбызның бизәлешен саклый, һәм инде әлеге менә экспедиция материаллары шул нәрсә Удмуртиядә да ул шуны күрсәтә. Ул остага гына бәйле булырга мөмкин. Аны инде халыкның аерым үзенчәлеге буларак карарга кирәк түгелдер дип уйлыйм бу очракта. Рәхмәт, сораулар бар. Оренбург нереңгә шәһәрендә Ямалны сезгә тренис сорауым. Оренбург бит инде Башкортстанның шигендә орнашкан, шиктәш. Анда да татарларны сез башкорт дип бутап йөрүчеләр бармы, юкмы? Башларын. Шуны әйтеп китергә кирәк. Башкорт дип бутап йөрүчеләр бардыр инде ул, ләкин Башкортстан белән шиктәш булганлык ул тел материалында тагын да ачыграк татарлар икәнен күрсәтә. Чөнки Башкортстан территориясендә дә, Оренбург территориясендә, әйсә башка шиктәш территорияләрдәге сөйләшләрнең уртак элементлары бар. Ул да булса, мәсәлән, Мишәр диалектына килгәндә инде ул КГ авазларын кара дип әйтү инде, мәсәлән. Һәм инде аны берничек тә башкорт сөйләшләре үзенчәлегенә кертеп булмый. Шунлыктан тел яссылыгында да, тарихи аспектта да, хәтта археологик аспекттан да без күптән түгел бик күп хезмәтләр күрдек. Бу ачыктан-ачык дәлилләнә, миңа калса. Андагы татарлар татар икән, башкортлар, әлбәттә башкорт авыллары да бар. Ләкин татар авылларындагы яшәүчеләрне башкорт дип әйтү ул минемчә ялгыш. Рәхмәт. Китаплар белән кая танышырга мөмкин? Тиражларын да әйтсәгез иде, шулай һәм кайдан алырга була? Әлеге китапларның инде 2021 елны яңа басмасы дөнья күрде дип әйттек, һәм инде бүгеннән үк сез инде хәзер үк конференция, матбугат конференциясы тамамлагач та таныша аласыз. Ул инде Татарстан Фәннәр академиясе Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының рәсми порталында әлеге китапларның электрон версиясы урнаштырылган. Анда инде новый издание, исә яңа басмалар тәрәзәсен ачып, һәм инде шундагы исемлектән әлеге китапларны карый аласыз, укый аласыз, таныша аласыз. Тиражлары һәм мәсәлән басма китапны алырга мөмкинме? Алар таратылачакмы, берәр ничек әллә сатылачакмы? Берникадәр инде бу мәсьәлә алдагы матбугат конференциясында да күтәрелгән иде. Башкортстан территориясына бәйле китаплар сөйләшү вакытында да анда инде сез ишеттегез инде җавапны, ул мәсьәлә бар, һәм инде
Күпмеседер жауап булды. Мен инде кабатлап торуның кереги юктыр дип уйлыйм. Матбугат конференциясында булмаган кешеләргә дип әйтәм мин. Мин белүемчә, бу дәүләт финанслауны белән чыккач, бу китаплар күпмедер дәрәҗәдә бушлай таратыла. Шушы мәсьәлә белән кызыксынучы һәм катнашы булган төбәкләргә. Әйеме? Сезнең сораулар булмаса, безнең вакытыбыз тәмамланып килә. Нәрсә дә булса, үзегезнең истисе, әйтәсе фикерләрегез калган булса, рәхим итегез. Мишәр дигән мәсьәлә буенча сорау булды. Әле менә мәсәлән Нагайбәк дигән әйбер бар, әйме? Шул ук Чиләбе өлкәсен алып карасак, без инде 2016 елны Чиләбе өлкәсендә экспедициядә булган идек. Йөри торгач, хәтта Парижга ук барып җиткән идек. Бу инде Нагайбәк районындагы Париж авылы. Без инде беләбез, менә бу андагы милләттәшләребез, алар инде Башкортстанның бакалы якларыннан казак итеп алынып, шушы төбәкләргә күчерелеп утыртылганнар. Һәм инде аларның авыллары башта официаль рәвештә номер белән аталса, алар инде алга табан инде сугышларда катнашып, Европа шәһәрләрен алып, авылларына Париж, Кассель һәм башка исемнәр кушканнар. Һәм инде менә шул ук мәсьәлә. Аны кем, аны без атыйбызмы? Аларны Нагайбәк дип, үзләре атыймы? Яисә кемдер атыймы? Менә шундый мәсьәлә бар. Шул ук Мишәр мәсьәләсе дә. Шулай ук халык белән аралашабыз. Халык белән администрация янында аралашканда аларның авызларын ачтыртмыйлар. Татар дип әйтергә, әйтә башласалар туктаталар. Менә миңа үземә кызык булды. Мин инде берничә апаны алып инде алардан әйдәге җыр яздырабыз дип урамга алып чыккан идем. Арттан ярып чыгучы баштарак бик теге җибәрәсе дә килмәгән иде инде аларны. Мин инде әйтәм, монда җил комаучалы, әйдәге теге ышыграк урынга барып, берәү бүлмәгә кирип, яисә берәү өйгә кирип яздырыйк әле дип алып киткән идем. Шул сорауны бирдем. Әйтәм, сез әйтә башладыгыз да әйтеп бетермәдегез. Сез милләтегез буенча кем? Без татар диләр. Менә без татар. Апалар әйтә татар. Рәхәтләндереп, татар халык көйләренә җырлар җырлап, җырлар яздырдык. Ул инде җырларның бер өлеше менә шулай ук әлеге китапта бар. Алар белән дә таныша аласыз. Бу кайда булган хәл? Бу Чиләбе өлкәсенең Нагайбәк районында. Анда бит Нагайбәкләр дип әйтәләр. Керәшен татарларын. Айрым аларны инде айрым теге малочисленные народы итеп, айрым халык дип тә танылган рәсми рәвештә дип әйтик инде. Чынлыкта алар шулай ук үзләрен татар буларак белә һәм татар буларак алар инде гырыф менә шул фольклор материалларын гына алып карыйк, алар инде шул бурын-бурыннан сакланып килгәннәр. Шул бәйләнешләр бар. Аларның үз милләтләрен әйтмәүләре ул нәрсә белән бәйле? Россия төбәге, сез ничек уйлыйсыз? Монда инде аларның әйтмәү, шуңа күрә мин баштан ук әйттем бит инде. Монда алар үзләре әйтәме, яисә алар өчен кемдер әйтәме? Яисә кемдер нәрсәдер әйтәме? Монда бит инде менә шуны гына әйтәсем килгән иде. Алар үзләрен татар халкы буларак белә. Шул. Рәсми рәвештә керү алар инде сөйли, мәсәлән, әйтә. Менә ди без безне бер кеше килеп чыкты да, сезнең үзегезнең айрым телегез бар икән, айрым халык икәнсез дип безне Нагайбәк иттеләр дә куйдылар дип сөйлиләр. Менә халык шулайрак. Монда инде бу инде аралашу нәтиҗәсендә алган мәгълүмат. Менә шушы китаптагы материалларны алып карасагыз, сез инде чагыштырып карасагыз, әлеге башка китаплар белән андагы җырлары да, андагы мифологик ышанулары да һәм башка йолалары да алар инде халкыбызның уртак мирасы икәнен күрсәтеп торалар. Шушындый хәл Мишәр халкы белән дә булырга мөмкинме? Сез шушындый шикләнүләр
Әйтеп киткәнемчә, әлеге экспедициялар вакытында көнбатыш диалектында сөйләшүче милләттәшләребез белән аралашу нәтиҗәсендә алар кем генә булмасын, нинди генә шөгыль белән, нинди генә эштә эшләүче булмасын, алар Мәскәүдә эшлиме ул, яисә үзенең туган авылында эшлиме, алар үзләрен татар буларак белә, татар икәнен ассызыклый үзләренең. Менә аларның теге үз тәңгәллеге, самосознание бик көчле. Һәм алар шушы шуннан кире кайтмастыр дип уйлыйм. Алар аны әйтәм бит, ничектер теге мыскыл итү кебегрәк тә кабул итәләр. Ул инде шуларак. Фикерләрегез булмаса, рәхмәт барыгызга. Әйтегез, фикерегез бар инде. Вакыт чыкты бит. Вакыт чыгып бетеп бар. Әйе, фикерегезне Юк, әйтегез. мен нәрсә әйтмәкче булам. Менә бу китаплар курыкмагыз, бу теге фәнни китап дип курыкмагыз. Алар бик кызыклы, җиңел тел белән язылган китаплар, барысы да һәр кеше татар тарихы белән, әдәбияты белән, мәдәнияте белән кызыксынган кеше монда күп мәгълүмат алачак бу китаплардан. Анда бик кызыклы мисаллар да бар. Менә укыгыз. Әлбәттә, авыл тарихлары, ислам дине белән дә бәйле һәм башка. Аларны табу кыен әлбәттә, менә бу кагаз вариантлар, ләкин алар сайтларда бар, барысы да. Ачып шул алар туры килә. PDF вариантлары бар. Бик теләгән кешеләргә, оешмаларга мөрәҗәгать итәргә була институт җитәкчелегенә. Әйтик, айрым очракларда бу мәсьәләне дә хәл итәргә була, әйтик. Анда нидер татар оешмаларымы, кайдыр чит төбәкләрдә һәм башка мөрәҗәгать итсәләр, уңай яктан хәл ителер дип уйлыйм инде бу мәсьәлә. Тиражлары зур түгел, әлбәттә, аларның гомумән ул тенденция хас хәзер шул 300-500 дәнә дә чыга инде китаплар, ләкин электрон вариантлары бар. Шуны белән дә файдаланырга була һәм кирәк дип саныйм мин. Рәхмәт. Әйе, өстәп кенә әйтәсем килә, әлеге серия әйтеп киткәнебезчә Татарстан Фәннәр Академиясының сайтында TATZ платформасында бар, электрон вариантында китапханәдә. Һәм булардан тыш, шулай ук безнең институт тарафыннан шушы Идел Урал татарларының, башка төбәкләр татарларының төрле аспектка багышланып язылган китаплары да урын ала. Шулай ук татар халык сөйләшләренең электрон атласы, топонимик интерактив карталар, шуларны барысында файдаланып куллана аласыз. Рәхмәт. Рәхмәт барыгызга. Әйтергә мөмкин булса, тагын инде. Без сүз бирик. Ладно. Ярый. Yo, әйтегез. Безне журналистлар әйтегез. Вакыт биткән инде.